qilyapmiz. Saban to'yida ko'rishimizga bek shodmiz. Saban to'yin bayram etamiz. Yosh qizlarga og'aylar. Saban to'ydan insoflarga ketgan bizning babaylar. Müslim Saban to'yi быел да туганнарны, дусларны, танышларны бергә җыйды. Кунакларны һәр вакыттагыча гармунчылар каршы алды. Кунаклар арасында генерал-лейтенант Дәүфит Хамадишин, Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры Илшат Аминов, Татарстан Республикасы Мәгариф үсеше институты ректоры Рәис Шәйхелисламов, шагыйрә Шәмсия Җиһангирова һәм башкалар бар иде. Кунаклар киләчәк паркының Вакыт елгасы күргәзмәләр мәйданына үтте. Биредә 50 артык коллектив эшчәнлекләрен чагылдыручы күргәзмә тәкъдим итте. Бөек Ватан сугышы һәм махсус хәрби операция темасына да урын бирелгән иде. Татар хатасында кунакларны татар, рус, крәшен һәм морей фольклор ансамбльләре сәламләде. Балалар сәнгать мәктәбенең рәсем сәнгате бүлеге укытучылары һәм укучылары картиналар ясау буенча осталык дәресе күрсәтте. Бәйрәмнең тантаналы өлеше 300-гә якын баланы һәм өлкән кешене берләштергән театральләштерелгән күренеш белән башланды. Сабантуй бизәкләре дип аталган тамашада җир-анага мәдхия җырланды, бәйрәмнең милли асылы аңлатылды, хезмәт батырларының тынгысыз хезмәте макталды. Авыл аксакалларының теләк тәкъдимнәре яңгырады. Карашларың бигрәк сөйкемле, сызылып киткән кара каш астында матур күзләр инҗе шикелле. Сөйләшүең назлы, җанга якын, ул җырлавың гүя сандугач, елмаюың җаннарны җылыта. Әйтерсең лә күктәге кояш. Kızlar, elleriniz Kızlar, күрегез шавандагы булатырлыкны. Кояш нурлары битне иркәли, күңелне назлый. Томан да таралып килә, чык сулары кипкәнче озакламый егетләр дә пишәнгә төшеп җитә. Егетләр пишәнгә төшкәнче, кояш нурларына иркәләнеп, бер биеп алыйк әле кызлар. Әйдәгез, әйдәгез. Oyunlarda atlaşırga şapramız. İlk birisi yaş günlerimizden onganlığın sınıp varımız. Gülsün, Gülsalım, eğlenmelisin. Biz de konuşalım. Ülken görüşlerimiz var bizlerimizde. Hapşik deyip yigirine helak bildirişler var mı? Bizim katlaşa. Yerlere Selim, Rifat, hazır mısınız? Ece gittik yigitler ve yiyeceğiz. Demeler şulme vatamız. Yagzani Marisning o'zini nig'irab qo'ylagiz. Yigitler, qaysiz kurashga kira bu yilni? Әлеге сөлгемне махсус Сабан туй батырынан ишектем. Saman bilan Zakir kurasha. Ya yigitlar, idagaz. Yana Samat Muslim Samat to'yi batiri Samat qoldi. Сүймегә, шикләп сөлгем бигрәк батыр булган үз ялынан. Kızlar, yigitler, elleriniz birleşip yiyip alayım hadi.
Saman duy, var işinle şikke duy. Özdirip uyni garmon, her tarafta uyanmam. Yetip Trakiye, urttağa şığıp diye. Yalandırıp kırmaşı, çakırganlı bolmaşı. Diye jilkenip, meydan dursun selkenip. Istalağın kurtünler, sen basar dinler. Milletleşler, Müslim saban duyları. Koyarada, şişle ottan güllerde, şişle davul şaman bulat verelim. Kumillerge, cırlamamlı saban küre, hep duvan ya, bakın yanı yemgen kere, bolmala seyraça. Cırlamamlı saban küre, hep duvan ya, bakın yanı yemgen kere, bolmala seyraça. Allah'a şükür, basılar, ковер kibik, şunday motor, iskitkich. Bular barысы da bizning agrofirmalarning, fermerlarımızның yuqori darajada so'nggi texnologiyalarni qo'llanib ishlawning sababi. Bu yil yozga jetkach 58 ming gektar yerda maydonda shashuvlar boshqarildi. Ham shuni aytira kerak, uning yortisidan ko'pisi bu texnik kulturalar. G'umbog'ish, raps, 3000 gektarga yaqin shugundir, hatto kanopля da bor rayonimizda. Udavreniyaga kelganda ul shulay yo'q bir ko'rsatkich %3 kilogramm ta'sir etdi. Shu maddada biz udavreniya to'play oldik bu yil. Ham bu ko'rsatkichlar bilan biz respublikamizning oldingi rayonlarına kiramiz. Qo'noqlar bo'lmasa Sabanto'y bo'lmaydi. Shunga ko'ra motor ettirib, birgalab tugan yerimizda bayram etik, bayram bilan Народной мудрости, передаваемой из поколения в поколение, особое место всегда уделялась ценность трудолюбия и почитанию традиций при достижении поставленных целей. От наших предков мы знаем, что только неустанный труд может добиться богатого урожая и открыть новые возможности для дальнейшего поступательного развития. И празднуя Сабантуй, мы прежде всего выражаем больше уважения земледельцам и труженикам села, усилием которого обеспечивается продовольствие, благополучие республики и страны. На протяжении веков яркий гостеприимный Майдан собирает представителей разных возрастов, национальностей и вероисповеданий. Праздник наглядно отражает пример мирного проживания и культурного взаимообогащения жителей многонационального Татарстана. Из национального Татарстана праздника он стал одним из символов богатого культурного достояния нашего Отечества. Muhtasibatimiz isminden, şahsen özümden isimden şuşu Kurkam, Tatarlarının en Kurkam bayramı Sabantoy bilen kutlayım. Indi Allah Teala her barşamızlara bereketin, rahmetin ciberseydi. Muhterem cemaat, şuşu bayramımızda dualar bilen başlap yibersek, bik de Kurkam bulur.
Сабан туйда авыл хезмәтчәннәре белән бер рәттән төрле тармакларда югары нәтиҗәләргә ирешкән тырыш хезмәткәрләр дә бүләкләнә. 3 райондашыбыз ел хәйриячесе дипломы белән бүләкләнде. Бер төркем мөслимлеләр төрле дәрәҗәдәге дәүләт бүләкләрен алды. Алдынгы механизаторлар, терлекчеләр, шоферлар, югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән хуҗалыклар хөрмәтләнде. 2025 елның кыр батырларына район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Туган як агрофирмасыннан Марат Камалов кыр эшләренең абсолют батыры дип билгеләнде. 25 елның абсолют кыр батыры итеп Туган як агрофирмасы механизаторы Камалов Марат Азатулы. Сабан туйда укуда, спорт һәм мәдәният өлкәләрендә яхшы нәтиҗәләргә ирешкән укучыларны билгеләп үтү матур гадәткә әйләнде. Мәйдан буйлап 100дән артык укучы узды. Мөслим урта мәктәбенең 9нчы сыйныф укучысы Ринат Мәхсутовка Мөслим егете, лицейның 9нчы сыйныф укучысы Азалия Хайруллинага Мөслим кызы исеме бирелде. Ел укучысы исеменә гимназияның 10нчы сыйныф укучысы Азалия Габидуллина лаек булды. Вот здесь действительно сохраняются национальные традиции нашего народа, Татарстана, татаров наших. Вот. И хочу сказать, что это, наверное, праздник не только национальный, не только праздник Сабантуя, но это праздник встреч близких, родных, одноклассников. Müslim деген дәрәҗә төшмей бер кашанда. Аны мен озан кайда да әйтәм, әгәр дә инде жол итәсегез килсә, әллә кая җөрмәгез. Акбойна мөслим якларына килеп китегез. Шәйегезне алыгыз да, любой җирдә утырып, ширемгә утырып шәй эчәләсез дип әйтәм. Таңлыйлар, киләләр, барып кайталар. Бүген рәхмәт бик зур дип әйтәләр. Гөреф-гадәтләрдән алып, хәзерге вакыйгаларга тикле бөтенесе искә алынып, шул хәтле уйланып эшләнелгән. Мөслим Сабантуйның үзенчәлеге бик зур. Мондагы сәнгать, мондагы менә бу бию, танцы, җырлау, бигрәк тә миңа менә бу күмәк биюләр оештырулары алар шаккаттыра. Аның артында монда бик талантлы кешеләр күренеп тора. Монда бит чын татар районы. Аннары бик матур гөрләп, менә шундый зур мәйданы зур. Аннары халыкка мөмкинчелек күп монда. Менә мин карап тордым әле, монда авыл хуҗалыгы кешеләре генә түгел, башка өлкәләрнең дә алдынгыларын хөрмәтләп, билгеләп үтәләр. Менә мәктәпләрдә 5-гә укыган балалар. Менә башка җирләрдә мин аны күргәнем юк. Бу минем өчен яңалык. Atlar uzar, tıyat üzü kaldırıp, ömür uzar dip jırlarımız yüreklerini yandırır. Barbalara kırını atıp, yeşil garmunlar tartıp, bir uğram eyledi gel saban toylarına kaytıp, sıyınıp, varıp kalsınlar, kaydırıp kütmegenler, yaşlarım sırtsınlar, eli bizni yar etmegenler. Barbalara kırını atıp, yeşil garmunlar tartıp, bir uğram eyledi gel saban toylarına kaytıp, sıyınıp, varıp kalsınlar, kaydırıp kütmegenler, yaşlarım sırtsınlar, eli bizni yar etmegenler. Кул спорты белән шөгыльләнәм. Шул 6 лет, наверное, Рюкзадан мастера спорта үтәдем. Шул арымзык спорт белән. Мен монда пришла с целью просто участвовать. Сабантуйга барып тик катнашырга гына дип киләм. Бүләк өчен түгел. Бүләкләрне мин әбиләргә, шәбиләргә дә таратам. Киләсе Сабантуй бәйрәменә үтеп чыгарабыз без бүләкне дә Аллага шөкер менә авылдашлар белән. Искиткеч милли бәйрәм бу безнең. Безне тәрбияли торган безнең балаларыбызны, оныкларыбызны. Бик сөенеп, бик яратып кайтам. Мин үзем байык кызы, Әлмәттә яшим. Без бик яратабыз, мөслимдә туганнарыбыз бар.
Яшьлегебез шушында үткән, бала чагыбыз үткән. Мөслим ничектер миңа үземә шәхсән шулкадәр ерак район шикелле тоелайды. Хәзер ел сайын теге үз авылыңа, үз ягыңа Сабантуена кайткан шикелле һәм бик рәхәт, кайсы бәйгене алсаң да бөтенсендә актив катнашалар. Һәммәсендә дә шын күңелдән, яшьләреннән алып өлкәннәргә кадәр күңелләрен биреп көрәшәләр. Бу Сабантуен бизи торган әйбер дип уйлыйм. Туп басып, атлар узар, яллар җилдә тузар. Без авыл малайлары дип егетләр гармун сузар. Сабантуеның аерылгысыз бизәге булган ат чабышлары 7 заезда узды. Финал ярышларында җиңүчеләр барысы да Мөслим районыннан иде. Карап калсыннар, файтер дип көтмәгәннәр, яшьләрен сөртсеннәр, әле безне яр итмәгәннәр. Арбаларга кырны яптып, яшел гармуннар тартып, бер урак әйләнигән Сабантуйларга кайтып, сөенеп карап калсыннар, файтер дип. Милли көрәш Сабантуеның күпләрне үзенә җәлеп итүче иң дулкынландыргыч ярышы. Көрәш балалар һәм өлкәннәр арасында узды. Сабантуеның озагына кадәр дәвам итүче бәйгедә катнашучы көрәшчеләр дә, тамаша кылучылар да елдан-ел арта бара. Абсолют Батыр 2025. Сабантуй. Bir bak, kızıl sügülü köşeye sayıda finalda. Rayon başkanı aktif bizning kurashga e'tibor beradi. Bolalarimizni kurashini doimiy Sabantuyga aktif alın kızıl sügülü güreştiğine. Olan saman o ayakta kaldı. Oğlum sanamay. Vakit beyliz. Ezgin üstünlük bilen jigu yolu baran Sayın Ali Fildar. Valeyttegiz, Sayın Ali Fildar için, Konstantin Jilyanov için. Kızıl sügülü güreşiga 2 bal, hem avtomat rəvişdə güreşinə 2 sətu. Oğlum sanamay.
Қызыл сүгілі күресшіге Барбол, бұл елінішті жеңу ойы һәм Абсолют Батыр Сабантуй 2025 Сайдалиев Илдар әзірге сүгілі күресші жеңу ойы. Аның күресші Янил Константин екінші орында қала. Мағатты жігіттер матыр күрес күрсеттіңіз. Мінән ешік қалып құрмет етті сізігізді. Рушат яңа Карамалы авылы егете, Әминҗихан Каенсаз авылы кызы. Мөслимнең икесе ике ягында яшәсәләр дә, язмыш аларны очраштырырга барыбер җай таба. 1980 елда гаиләдә корып җибәрәләр алар. Инде 400 елдан артык матур гаилә булып гомер итәләр Солтановлар. Бәхетле гаилә төзүнең сире сабырлык һәм бер-береңне хөрмәт итүдә диялар. Сире юктыр инде аның бүтән гаиләдәге шикелледер инде сирләре. Şu biz indi ömür boyu bir-birimizle anlaşıp, bir-birimizge yol koyup, yaşadık indi. Sabırlık da diye bilim indi. Bizden ki, bizden gailede, bizden ki bir sabır kişiydi. Sabırını görüp üsken indi. Etki de şunda indi bizden olay. Indi neydi, bir-birisine her vakıtta yol koyup yaşadılar indi. Biz şunu görüp üsken gelir indi, ben de şuna göre irge şulay hürmet terbiyelegen bindir indi, bizim de hem balalarda. Uzaqta o'tmay Рушат Солтановка Октябрь авылы мәктәбенә директор булып барырга тәкъдим итәләр. Иске Карамалыда яшәгәндә дөньяга килгән Лениза кызлары янына Румил исемле матур егетне дә алып кайталар. Uzaqta o'tмай Рушат Солтановны КПСС райкомының идеология бүлегенә инструктор итеп чакыралар. Гаилә Мөслимгә күченеп килә. Тыңгысыз эшләдек инде без. Иртүк чыгып китәсең. Сәгать иртәнге 5-тә без планеркага җыйладык. Кич кайтасы аны берәү дә белми. Эшкә булган мөнәсәбәтебезне, халыкка булган мөнәсәбәтебезне, гомумән туганнарга, күршеләргә, укытучыларыбызга, дусларыбызга, классташларыбызга, туганнарга, әти-әниләребезгә булган мөнәсәбәтне бит балалар күреп үсә. 1990 елда Рушат Солтановка мәгариф идарәсе җитәкчесе каматын кияргә тәкъдим итәләр. Тора-бара районның тагын да авыр һәм катлаулысына район башлыгының социаль-мәдәни чаралар буенча урынбасары вазифасын тартырга алына. Гаиләдә өченче булып янә ир бала Булат дөньяга килә. Минҗихан ханым үзе дә югалып калмый. Җаваплы хезмәт башкаручы ире балалар булуга карамастан югары белем алуга ирешә. Мөслимгә килгәч башта тәрбияче, ә соңрак Миләшкәй балалар бакчасы мөдире дәрәҗәсенә күтәрелә. Балалар да инде алай үзләре дә итеп торалар, сезнең Исраилга кызыллык китермәсә кирәк диделәр. Аларга инде полный урыс әйткәндә самостоятельный булдылар, чөнки без икебез дә эштә, иртән китәбез, кич кыш кайтабыз. Алар үзләрен тәрбияләделәр, без үзебез тәрбияләдек дигәндәй. Бәхетле тормышта авырлык сизелми диләр, хак сүзләр. Чөнки Минҗихан һәм Рушат Солтановларны тыңлаганда, аларның тормышлары гел бәхет сәгадәттән генә торган кебек. Чөнки алар икесе бер бөтен булып талашу, начар сүзләр әйтүшне читкә куеп, һәр вакыт киңәшләшеп, фикерләшеп, шул ук вакытта бер-берсен аңлап, һәркемнең фикерен хөрмәт итеп яшәргә өйрәнгәннәр. Гаилә кыйммәте дигән термин бар. Менә бу гаилә кыйммәтен саклау юк. Bugün ир урында булырга тиеш, хатын урында булырга тиеш. Менә бу талап битте бүгенге көнне. Хатын әтигез дип тормый икән. Әллә аннан бит бүген өйләнә торган яшьләребезне бит әтияне өйрәт тормышка әзерләргә тиеш. Ул күрсәтергә тиеш. Шуңа күрә менә бу юк. Атагыз, әтигез дигән әйбер юк. Иң беренчендә бер-берсенә җавап бирергә өйрәнергә тиеш инде һәркем. Ул бит инде төрле хәл була. Шунда инде берәр кызып китә, берәр чемоданына барып ябышса, бу бит инде шундан ук билгеләнде. Иң беренче сабырлык булсын, яшәргә дә бер-берсен аңлашып яшәсеннәр. Ниндидер проблема чыккан икән, әйбәтләп кенә уртага салып сөйләшсеннәр. Шуннан бәлки инде кайберләр утырып та китәр. Солтановларның дәвамчылары балалары да горурланырлык. Лениза, Румил һәм Булат бүген һәрберсе олы тормыш юлына аяк баскан, тормышта үз юлларын табып, матур гаиләләр корып, туган җиребездә районыбыз үсеше өчен төрле тармакларда хезмәт куялар. Башкарган эшләре белән генә түгел, үрнәк гаилә тормышлары, әдәпле булулары да игътибарга һәм ихтирамга лаек.
күйеу болып кіргенде енді ашық жүз белән қаршы алдылар, сразу өз балалары кебек күрделәр. Яңадай жайлы булды. Кыен булмады. Бергә шулай яшәп киттек. Шулай дус яшибез. Күп еллар яшәргә саны, Алла бирсә. Әти белән бер кеше бик кадерле кешеләр. Чыннан да без аны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Иң төп сыйфатларыдыр дип уйлыйм инде, кеше ярата. Һәр вакытта кешегә якын тирәлеккә бик ачык йөзле һәм инде кунакчыл. Алар аны безгә тәрбияләр дип әйтәсем килә инде. Без туганнан бирле әбекәй белән бабакай янында үстек. Аларга гел кунакка килгәч гел табын әзерләнгән була, гел сыйлап кына торалар. Балалар тәрбияләгәндә инде сыйфатлар таләпчәнлек инде беренче чиратта инде безнең таләп итә инде ул һәм инде өлкәннәрне хөрмәт итү мәсьәләсендә тоже кулланабыз инде. Әти-әнине яратсыннар балалар, әби бабайларны беренче урынга куябыз инде тәрбияләгән вакытта инде. Мине бу гаиләдә бик җылы каршы алдылар. Иң беренче көннән үк кызым гына дип тордылар. Бу гаиләдә бер-береңә карата хөрмәт, бер-береңә карата кайгыртучанлык хөкем сөрә инде. Менә мин беләм, күп төрле кешеләр бар. Ушаган да, ошамаган да. Минем әби белән баба бер кешегә дә ошамаган. Мин аларны нык яратам. Мин әби белән бабаны яратам. Алар да мине ярата. Алар бик матур. Бүтән кешеләрдән дә матуррак. Теге тәрбия мәсьәләсендә килгәндә әнидән дә эләкте, в каком смысле тәрбия мәсьәләсен әйтәм. Әтидән в основной вакыт шул суббота-воскресенье. Чөнки ул суббота-воскресенье бездә гел менә эш, бакчамы, таштамы, өйдәме гел эш көне юк безнең. То есть инде укыган вакытта ул көнне ялайтып булмый. Применение дип әйтәләр бит әле, кунут и пряник. То есть инде вакытында ачылдылар, вакытында назаллар да, нашулай. То есть бөтенләй бер тигез генә. Булат әтинең сыйфатлары күп инде анда. Күбрәк әнинең сыйфатлары дип әйтсәм була инде. Чөнки барыбер егет кешегә әни бит инде тәрбияле күрәген кызларына әти. Шуңа теге әти нык якын күрә, үз кызы ярата, әни дә шулай. Әнинең инде сабырлыгы, ул нык сабыр хатын кыз. Ул сабырны үземә дә алырга телим. Бу көннәрдә Солтановлар гаиләсе тагын зур матур бәйрәмне билгеләп үттеләр. Йортның хуҗабикәсе, хөрмәтле хатын, кадерле әни, иң яхшы дәвәни Минҗихан ханымның 65 яшьлек гомер бәйрәме. Шуңа да алар йортына балалар, туганнар, кода-кодагыйлар җыелды. Бәхетле гаилә төзүнең, балалар тәрбияләүнең билгеле бер рецепты да, кагыйдәләре дә юк. Бәхетне һәркем үзе үз куллары белән төзи. 400 елдан артык бергә яшәүче бәхетле гаилә Минҗихан һәм Рушад Солтановлар шушы бәхеттән башкаларга да өлеш чыгарып яшиләр. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Слова тоже ранят. Мы поможем справиться с травлей. Телефон доверия для детей и родителей 8 800 2000 122 с любого стационарного или мобильного телефона и короткий номер 124 только с мобильного. Помощь психологов. Бесплатно. Анонимно. Мой позывной «Кошмар». Группа эвакуации, штурмовая рота. У каждого мужчины это должно быть в голове, то, что он защитник. Победа все равно будет за нами.